Юлбарыс зур, усал, көчле, тиз һәм батыр песи. Аның тиресе кызгылт сары төстәге матур мех белән капланган, буй-буй кара сызыклар белән бизәлгән. Бер юлбарыстагы сызыклар икенчесендә кабатланмый. Алар уникаль. Юлбарыс песиләр гаиләсендәге иң зур хайваннарның берсе. Аның гәүдә озынлыгы метр ярымнан 3 метрга кадәр, авырлыгы 300 килограмм. Шундый зур булса да, юлбарыс тавышсыз хәрәкәтләнә, йомшак тәпиләренә басып, тын гына йөри. Бу йырткычның күзләре бик яхшы күрә, колагы шәп ишетә. Юлбарыс 6 метр озынлыкка һәм 5 метр биеклеккә сикерә ала. Бик шәп йөзә. Көненә 29 километр йөзү аның өчен берни дә түгел. Тагын юлбарыс бик тиз йөгерә һәм биек агачларга да үрмәли. Үзе зур булса да, юлбарыс песи кебек мырлый белә. Ләкин моның өчен аның кәефе яхшы, тамагы тук булырга тиеш. Менә ачуы чыкса, ул шундук кәефсезләнә, ырылдый һәм куркыныч тавышлар чыгара башлый. Көндез юлбарыс куе джунглиның дымлырак урыннарына кача, төнлә ауга чыга. Юлбарыс гадәттә кабан дуңгызын, болан һәм кыр кәҗәсен аулый. Кайвакыт балык та тота, татлы җиләк-җимешләр дә ярата. Ата юлбарыс ялгыз яши һәм үзе яшәгән җиргә башка ата юлбарысларны кертми. Ул биләгән территорияның мәйданы 100 квадрат километрга җитәргә мөмкин. Ана юлбарыс 2-3 елга бер тапкыр бала таба. Гадәттә 1,5 килограммлык 2-4 юлбарыс баласы туа. Туганда аларның күзләре күрми, бары 6 көннән соң гына ачыла. Нәни юлбарыслар 6 атна буе әниләренең тәмле һәм файдалы сөте белән туклана. Инде 8 атналык нәниләр кыйрык кебек бөтен җиргә әниләре артыннан йөри башлыйлар. Ана юлбарыс нәниләрен башка йырткычлардан саклап, яклап тора. Юлбарысны Көньяк-Көнчыгыш Азияда, Иран, Әфганстан, Кытай һәм Россиянең ерак көнчыгышында очратырга мөмкин.